Biz Швейцарияның татарлар һәм башкортлар ассоциациясе юлдаш. Бөтен дөнья татарларына һәм башкортларына сәлам җибәрәбез. Сәлам! Исәнмесез, милләттәшләр. Без бөтен дөньяга сибелгән татарлар, башкортларның бер кечкенә өлеше булсак та, актив булырга тырышабыз. Сабантуй, концертлар, аш пешерү өйрәнүләрдән башка тел саклау проблемасында күтәргә тырышабыз. Чөнки тел бу милләтнең сакчысы. Һәм безнең теләгебез бөтен милләтләшләргә үзара күбрәк туган телебездә сөйләшик. Безнең ассоциация 2015 елдан алып үзенең эшен алып бара. Ел һаен без Женевада Һабантуй байрамын үткәрәбез. Бүгенге көнгә тиклем безнең Һабантуйга 2000дән ашу кеше килеп кайтты. Һәм һеҙҙе лә киләһе елда 2019 елда безнең менән бергәләшеп, йырлап, көлөп, тәмле аштар ашап 22 июньдә Женевага саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Добрый день, друзья! Приветствуем вас из Женевы, из Швейцарии, татары и башкиры. Вот уже с 2015 года наша ассоциация создана, и каждый год мы собираемся, организуем мастер-классы по татарской кулинарии, концерты, проводим национальный праздник Сабантуй и приглашаем вас на будущий год, 22 июня 2019 года, к нам. Chers amis, nous sommes les Tatars et Bashkirs de la Suisse. Nous vous invitons à la fête traditionnelle Sabantouy, 22 juin 2019, à Genève.